шура отырышын башлыйбыз. Бүтін дүния Татар конгрессінің Милли шура әгъзалары елға 2 тапқыр шушылай зур составта жыйыла. Бу иң актив 75 кеше. Алар безнең республикада һәм чит төбәкләрдә тел, мәдәният, гореф-гадәтләрне саклау һәм үстерү буенча эшли. Бүген әлеге вәкилләр арасыннан Милли шураның җитәкчелек органы бюро әгъзаларын сайладылар. Хәзер 15 кеше милләт өчен мөһим мәсьәләләр буенча елга 4 тапкыр җыелачак. Комитетлар оештыру турында да килештеләр. Аңа төрле шәхесләр керә. Мәсәлән, мин үзем мәдәният дигән сүзне ишетеп калдым инде. Бәлки шул юнәлештә атларга кирәктер инде миңа. Ниндидер киңәшләр биргән, ниндидер эшчәнлек алып барырга ала берсе. Бүгенге утырышта милли үзаңны үстерү турында сүз барды. 2023 елны татар дөньясы өчен Достаннар елы дип игълан итәргә кирәк ди тарихчы Дамир Исхаков. Татарстан язучылар берлеге рәисе, депутат Рыкаил Зәйдулла һәм конгресс җитәкчесе урынбасары Тония Захидуллина да бу фикерне хуплый. Достаннар татарның чын тарихын чагылдыра дип искәртәләр. Бүгенге очрашуга эшмәкәрләрне дә чакырганнар. Милли тормышка аларны да җәлеп итү мөһим диләр. Татар эшмәкәрләренә үсәргә мөмкинлек биреп, алар инде өлкәләрдә һәм чит илләрдә безнең милләттәшләргә үрнәк булсыннар, аларга эшләргә ярдәм итсеннәр һәм инде әгәр дә инде татар милләте оешмалар анда үз чараларын үткәрәләр икән, алар үрнәк булып һәм үз табышлары белән үткәрергә дә ярдәм итсәләр, без инде зур рәхмәтле булабыз. Россия төбәкләреннән һәм чит илләрдән 300 эшмәкәр килгән. Әлеге залда Россиянең төрле төбәкләреннән килгән татар эшмәкәрләре киңәшләшә. Аларга Татарстанның икътисады һәм кайсы өлкәләрдә ничек хезмәттәшлек итеп булуы турында сөйлиләр. Нәкъ шундый очрашуларда уртак проектлар барлыкка килә дә. 15 ел без Уфа белән Казан арасын, Башкортстан белән Татарстан арасын туристик юнәлеш буенча бәйләп торучы. Башкортстанда яшәүче Камил Сираҗетдинов туристлык оешмасы җитәкчесе. Ел дәвамында 15 меңләп туристны Казанга җәлеп итә. Татарстан белән кызыксыну арта ди. Элек аквапаркка дип килсәләр, хәзер күбрәк республика буйлап экскурсиягә. Алар экскурсиялар күрергә, Кремльне күрергә, Туган авылны күрергә, Болгарны күрергә, Ак мәчетне күрергә, Яңа Свияжскийдагы яңа музейны. Дөньяда 2 генә ул музей. Берсе Европада, берсе Свияжскийда. Монысы Әфганстан татарларының кул эшләнмәләре, келәмнәр, бизәнү әйберләре, кием салым, җиләк җимеш тә бар. Бу товарларны Татарстанга китерергә әзерләр. Әфганстаннан махсус делегация килгән. Безнең республика белән төрле өлкәдә хезмәттәшлек итәргә теләк белдерәләр. Әфганстанда табигый байлыклар күп, 30лап урыннан аларны чыгару өчен белгечләр кирәк. Шахталарга Татарстан хезмәткәрләрен чакырабыз. Бүген Россиягә кертелгән чикләүләр чорында импортны алыштыру шарт. Безнең предприятиеләргә кирәкле товарларны республиканың маркетинг үзәге интернет сайты аша күрергә була. Аларны җитештерүдә бүген залда утырган эшмәкәрләр дә катнашса, хезмәттәшлек тагын да ныгыячак. Фирүзә Мәҗитова, Ләйсән Сәитова, Яңа Гасыр каналы.